Assalamu alaikum muhtaram milletteşlerimiz. Halkımız qaydağını yaşasa da tuğan tilimizni, g'urf gadetlerimizni saqlab qalığı için şaqtı işler başqara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp turabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız, bugünkü çıkarılışta. Urazovka avulu tarixi hem yaşayışı. Urazovka avulu bir kichkinagina avul bula. Ул волостной авылда булмады революции, 30 елны районный центр булгач, Уразовка районы әлбәттә үсеп китә. Оренбургта татар теле белгече конкурсына йомгак ясалды. Беренчедән уку сәләтләрен карадык, икенчедән сөйләм сәләтләрен карадык, шигырь сөйләү сәләтләрен карадык, җырлатып та карадык. Менә шушылай итеп безнең мондагы бик зур максатыбыз сөйләм телен үстерү булды. Сибирдә шагыйрь Булат Сөләйманов укулары. Дастаннарны ачып, үзебезнең тарихыбызны халыкка җиткезсәк, нинди тамырлы халык булабыз. Этне районы Кушәр авылында шигърият кичәсе. Күрәсеңме? Гөлләр су сорыйлар. Су сорыйлар. Кирәк сибәргә. Түбән Новгород өлкәсенең Кызыл Октябрь районына юл тотабыз хәзер. Бирдә 9 меңнән артык халык яши, шуларның 70% татарлар. Районның административ үзәге Ураз авыл, салага 17нче гасырда ук нигез салынган. Тарихы бай, бүгенгесе куанычлы. Безнең төшерү төркеме Ураз авылда булып, моңа инанып кайтты. Нижгар якларыннан хәбәрчебез Эльвира Хөснетдинова. Бу җирләр заманында кыргый татар даласы дип йөртелгән. Җәй айларында бирегә нугайлар үзләренең көтүлекләрен китерә торган булган. Пар елгасы, Пиана елгасы, болыннар, урманнар юк. Шунардан улатыла булганда дикая степь дип, башол җирләргә татарларны китереп утыртканнар. Рус хөкүмәтенең ул вакытта южный границаларын сакларга кадәр 1600 елларда монда күченеп килгәннәр. Бүгенгесе көн безнең галимнәребез, үзебезнең Нижгар галимнәренең исследованиялары буенча, значит, безнең мондагы татар авылларындагы бабайларыбыз, алар килгәннәр Мешерадан, Рязань ягыннан, Московский область ягыннан, Касимов, Кагым ягыннан. Нәк чөнки кайсы-кайсы авылларның исемнәре дә ул авыллардан бар. Иң беренче булып бу якларга Касимов якларыннан Ураз исемле кеше күченгән. Авыл атамасы да шуннан чыккан диләр. Без әле сезнең белән Уразовка авылының элекке зияратлары тирәсендә атырга кирәк. Авылдан бит зияратлар ераграк булып урнаштырылган инде һәр вакытта да. Аның шул тәртибе дә булган. 20нче гасыр башында Уразовка авылы ул бик зур авыл булмаган, кичкенә генә авыл булган. Күбесе йортлары, урамнары булган Пар елгасы буенда. Менә мондагы урын ул булган аланлык. Монда бернинди йортлар, зданиялар бернәрсә булмаган. Последний инде кешеләр кайсылары монда җирләнгәннәр. Алар кайдыр 30нчы елларда. 1928 елдан 1944 елга кадәр төбәктә татар районы була. Анда 28 татар авылы кергән. Ә инде 1930 елда аның үзәге итеп Ураз авылны билгелиләр. Шул вакыттан ул үсеш кичерә. Менә бу зданиеда безнең беренче татар газетасы, районный газета чыгарга туна атырга кирәк. Безнең якта әлдә укымышлар үзебезнең халык арасыннан әз була. Шуңа карата Татарстан Республикасы безгә кадрлар белән, педагогик кадрлар белән, редколлегия кадрлары белән, һәм үнгә башка кадрлар белән, прокуратурага да әлбәттә безнең первый прокурорлар Татарстаннан булалар, татар кешеләре. И вот безнең первый редактор районный газетабызныкы без Татарстанның шагыйре Зәйнәп апа була. Авылым хәбәрләре дигән ике телдә чыгып килүче газетаның редакциясе хәзер дә биредә урнашкан. Тарихи бина. Бу 1901 елда төзелгән сәүдәгәр йорты булган. Ураз авылда төбәкне өйрәнү музее эшли. Ул 2019 елда ачылган. Ике катлы музейда бик борынгы экспонатлар да бар. Әйтик, авыл кырларында табылган мамонт сөяген күрергә мөмкин. Кызыклы экспонатлар шактый. Бу фотография безнең эшләнгән 1930-32 елда. Бегенгесе көнгә менә монда поликлиника. И хәзердән да поликлиника безнең. Халык җыелган ниндидер, то ли рынокка, халык җыелган, расплача дип алган домнар янында җыелганнар ниндидер җыелышка. Менә бу йортлар хәзер бармы алар?
Хәзер монда бу центр, безнең бу центр, анда Сбербанк, поликлиника, хәзерге центр. Шушы йортлар урынында хәзер үзәк урамдагы төрле оешмалар инде. Менә бу Уразовка авылының үзәк урамы, нәкъ менә биредә хакимият тә, суд, хастаханә, кибетләр һәм шулай ук парк та урнашкан. Моңа өстәп биредә әле менә шундый мәдәният йорты бар. Нәрсәсе белән кызыклы соң ул? Нәкъ менә шушы мәдәният йортында үз вакытында җырчыбыз Хайдар Бигичев методист булып эшли. Мәдәният йорты каршында 2016 елда Рәшит Вахапов белән Хайдар Бигичевка һәйкәлләр ачылды. Бөек җырчыларыбызның берсе Актук, икенчесе Шүмбәлидә туган. Ике авылда Кызыл Октябрь районына керә. Гомумән районда 19 татар авылы. Безнең Красный Октябрь муниципаль округында бүген хәзер кадәр 9000 кругы халык яши. Аның 70% татарлар. Отысы, соответственно, анда руслар. Бар мордва, чувашлар тоже бар. Но аларның процентный отношениялары әзрәк була. Район в основном сельскохозяйственный. Зор промышленные предприятияларыбыз юктыр. Сельским хозяйством занимаемся в основном растениеводством. Әзгене процентыбыз бар животноводствода харкүтә бара. Атырадны шундый моменты бар, что бүгенге көнгә авылдан киткән яшь егетләр имеют тенденцию возвращаться үзебезнең авылга, районга и заниматься начинать сельскохозяйственным бизнесом. Район үзәге Ураз авылының үзендә 600 хуҗалык. Паркта Бөек Ватан сугышында катнашучыларга багышлап геройлар аллеясы да ясаганнар. Районның 5 Советлар Союзы каһарманы бар. Әнә шулай тарихны истә тотып, киләчәккә карап яшиләр биредә. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Уразавыл авылы, Түбән Новгород өлкәсе. Мин татар телен мәктәптә укыйм һәм туган телемдә гаиләдә сөйләшәм. Татар Каргалысы авылының мәдәният йортында татар теле белгече бәйгесенә йомгак ясадылар. Бу 700 укучысы булган татар Каргалысы мәктәбендә татар телен үзләштерүгә юнәлтелгән яңа проект. Әлеге бәйге мәктәп укучылары һәм аларның гаиләләре арасында берничә ай элек старт алды. Инде җиңүчеләр сәхнәдә. Үз туган телен яратучы һәм аны белергә омтылучы балалар һәм аларның гаиләләре хакында Оренбурдан Фирузә Әбсәләмова. Бу проектны үткәрүнең сәбәбе татар телен ничек булса да безнең үстерергә телибез. Татар телен ныграк белсеннәр балалар дип уйлыйбыз. Татарча белгәннәрен тикшереп карадык. Беренчедән уку сәләтләрен карадык, икенчедән сөйләм сәләтләрен карадык, шигырь сөйләү сәләтләрен карадык, җырлатып та карадык. Менә шушылай итеп безнең мондагы бик зур максатыбыз сөйләм телен үстерү булды. Татар теле белгече бәйгесе проектының авторы, Татар Каргалысы мәктәбе директоры Тәүхидә Фәрит кызы Низаметдинова булса, ярдәмчеләре укытучылар коллективы. Татар телен үстерү һәм саклау, кызыксыну уяту һәм иң мөһиме, туган телебезне буыннан-буынга тапшыру максатыннан уздырылган Татар теле белгече бәйгесе 3 турдан торды. Иңелек, сыйныфташларның үз кандидатларын тәкъдим итү. Сәхнәдән яттан шигырь уку, текстны сәнгатьле итеп укып күрсәтү, рәсемне тасвирлау, әңгәмәдә катнашу. Әти-әниләр өйдә сөйләшмәгән булсалар, алар мәктәптә өйрәнгән белән генә булай матур сөйләмәсләр иде. Шуңа күрә без әти-әниләрне дә бик зурлыйбыз бүген. Бу проектка катнашты сельсовет администрациясе, ул инде ярдәм итте, акчалата. Барлыгы 82 бала катнашырга теләк белдерә. Шулар арасыннан жюри иң яхшыларын сайлап ала һәм җиңүчеләрне билгели. Биктимеровлар, Башировлар, Апачевлар беренчелекне яулаучы гаиләләр. Абыйлы сеңелле Апачевлар 3 этапны да җиңеп чыгып, икесе дә беренче урынга лаек була. Апачевлар гаиләсендә барысы да татар телендә аралаша, шуңа да биремнәр балаларда кыенлык тудырмый. Мен укыйм 5-нче В сыйныфта, миңа 11 яшь. Мен укыйм 5-нче В сыйныфта, мин тырышып укыйм. Һәм биергә яратам. Мен яратам буш вакытта китап укырга, әти белән әнигә булышырга һәм йөрим көрәшүгә. Телебезне саклар өчен шушындый менә чаралар, шушындый бәйгеләр үткәрергә кирәк. Иң беренче инде телебезне саклар өчен гаиләдән башларга кирәк. Әти, әни татарча сөйләшсә, бала татарча сөйләшә. Башировлар гаиләсендә дә 2 җиңүче. Без Баширов гаиләсе. Мин Баширов Фанил Фатихович. Монда минем хатыным тарафыннан Баширов
Гүзәлия Ураловна. Улым Әнвәр, кызым Азалия. Әнвәр зур улым укый 5-нче класста, сыйныфта. Кызым балалар бакчасына йөри, ул 3-нче урын алды, улым 1-нче урын алды. Татарча сөйләшергә тырышабыз инде, Шаян ТВ-ны карарга тырышабыз. Елда татар фестивале үтә бит инде мәктәптә, шуңа була без шул костюмнарны милли традиционный тегәбез. Татарча китаплар укыйм. Миңа татарча дәресне какшым. Миндә татарча телендә 5ләр генә. Татарча туган теле, безгә газиз булган тел. Атаң, анаң, әби, бабаң, сине сөя торган тел. Менә тәмле ашларда килгәннәр әле бүгәйләре. Биктимеровлар гаиләсендә җиңүче дип балалар бакчасына йөрүче 6 яшьлек Диана табыла. Китап укырга. Татар телендә китаплар и китапханәсендә бар. Иң белгәне инде Муса Җәлилнең тормышы белән таныштырабыз, Габдулла Тукайны. Балалар өчен язган Роберт Миңнуллиннар Шаян шигырьләрен укыйбыз. Эй, татарлар, татарлар, югалмасын кыйблалар, безне көчле милләт иткән, өнебез, динебез бар. Бәйге төрле булды. Шулай ук сәләтле бала, кызыксынучан егет, гаилә горурлыгы, нәфис сүз остасы һәм башка номинацияларда җиңүчеләр дә бүләкләнде. Бу фестивальгә без барыбыз да катышты дип әйтә алам. Булыштык балаларыбызга. Уныкларыбыз Аллага шөкер татар телен әйбәт беләләр. Кызым да, улым да. Бәләкәй балаларның биюләре, җырлары йөрәкне бик куандырдылар. Нәтиҗәдә барлык тамашачылар да, катнашучылар да бер теләктә калды. Татар Каргалысы авылы мәктәбендә татар теле белгече бәйгесен ел сайын уздыру. Оренбур өлкәсенең татар Каргалысыннан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Себердә шагыйрь Булат Сөләйманов укулары. Дастаннарны ачып, үзебезнең тарихыбызны халыкка җиткезсәк, нинди тамырлы халык булабыз. Әтнә районы Күшәр авылында шигърият кичәсе. Күрәсеңме? Гөлләр су сорыйлар, кирәк сибәргә. Булат Сөләйманов халкыбызның атаклы шагыйре. Туган ягы Себер төбәгендә ел сайын аның исемендә конференция уза. Анда Себер татарларының әдәби һәм мәдәни мирасын саклау хакында докладлар укыла һәм әңгәмәләр уза. Тулырак Диана Бикмуллина әзерләгән видео язмада. Булат Сөләйманов исемдәге конференцияда җәмәгать эшлеклеләре, тарихчылар, язучылар, филологлар һәм Себердә яшәүче татарларның мәдәни һәм тарихи мирасын үстерү һәм саклау мәсьәләсенә битараф булмаганнар җыелды. Сегодняшняя наша встреча, обсуждение, она носит, наверное, более такой региональный какой-то местный характер, потому что такие в прошлом, позапрошлом году проводились конференции, куда приглашались ученые с разных городов. Чакырылган кунаклар арасында Россия язучылар берлеге агзасы Булат Сөләймановның якташы Габдел Мәхмүд. Ул ассызыклаганча, Булат Сөләйманов үрнәк алырлык шәхес. Кайчандыр нәкъ менә ул Габдел Мәхмүдне беренче әдәби әсәрләрен язарга рухландырган. Булат Сөләймановтан соң эшләр татар халкының культура, тарихи эшләре бик югары күтәрелеп китте. Бөтен проблемалар төзелеп бетелмәгән, конечно. Шуңа күрә бу җыелышлар яктыртып торалар аларны ел сайын шулай. Конференцияны оештыручы Төмән өлкәсе татарларының милли мәдәни мөхтәрияте
Бүтін Dünya Татар Конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиллеге татар теле һәм мәдәнияте үсешенең мөһимлеген һәм әһәмиятен билгели. Инде дастаннарны ачып, үзебезнең тарихыбызны халыкка җиткезсәк, нинди тамырлы халык булабыз без? Уйлап карагыз. Елдан-ел конференцияга яшь буын арасында да кызыксыну арта. Земфира Шарипова бу чарада һәр ел катнаша. Күптән түгел генә туган як язучылары һәм шагыйрьләре иҗатыннан илһам алып, үзе дә китап чыгарган. Тыңнаем, доклад ясаем, бүген мифологический персонажлар турында көпләем. Миңа бик ирмәк, мин төрле авылларда йөрим, картлар белән көпләшәм. Алар миңа сөйләйләр, мин аннары мәкаләләрне ясам, китаплар ясам, чыгарам. Конференциянең төп максаты итеп Себердә яшәүче татарларның мәдәни һәм тарихи мирасын саклау һәм үстерүгә кызыксынуны арттыру билгеләнде. Киләсе 5 елда конференция халыкара дәрәҗәгә дә чыгачак дип өметләнә оештыручылар. Инсаф Абдулла, Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар Төмән өлкәсе. Татарстан Республикасының Әтнә районы Күшәр авылы мәдәният йортында шигърият бәйрәме узды. Аны оештыручыларның максаты шагыйрьләрнең иҗатын халыкка җиткерү. Җыр-биюләр, күркәм тәбрикләүләр белән үрелеп барган әдәби мәҗлестә безнең төшерү төркеме дә эшләде. Бу урамнар, бу урманнар барысы да иске танышлар. Бу басулар минем басулар бит. Бу арышлар минем арышлар. Бер кычкырып җибәрүем була, таныялар мине тавыштан. Әллә кая миңа кул булдылар, тирәкләрем сәлам бирәләр. Басу капкасыннан бер күренсәм, Казан аса күрше тирәләр. Алар минсез яши аладыр да, мин аларсыз яши аламмы? Шулай булгач, ничек килим инде? Килдеңме дип сорау хата ул. Туган илгә кеше киләмни? Туган илгә кеше кайта ул. Яшапа белән безне шигърият берләштерде. Ул да шигърияткә гашыйк, мин дә. Шушы шигырь бәйрәмендә катнаша алуым белән мин бик бәхетле. Мин үзем дә 5 китап авторы булып торам. Алексеевскийда шигырьләр язучыларны да җитәклим. Миләүшә ханыма без иң зур, иң изге теләкләр белән бүген килдек. Бәхетле, шатлыклы, озын гомерләр теләп калабыз. Менә шулай итеп үзебезнең шигырьләрне укып үтәрбез. Алла бирсә кичәләрдә. Бергә яшәргә язсын. Милли кунакханәләрдә ул безне очраштырды, таныштырды күп кенә кешеләр белән. Татарстанга балкытты. Рәхмәт яусын аңа. Исәнлек саулыкта бергә эшләргә насыйп булсын Миләүшә белән. Кемнәр алар явыз гайбәтләрдән мәхәббәтне саклап йөртте? Бер шатлыкны икегә бүлеп, бер кайгыны кемнәр бирде? Бу кешегә һәр чак нидер җитми. Карайтмак булса ак җитми, шушып килгән чакта аяк җитми, җәяү йөргән чакта ат җитми. Аты булса машинасы җитми, очар өчен ракетасы җитми, планетасы җитми, күк җитми. Бу кешегә ифрат күп җитми. Шул кешегә ләкин кайчагында башларына кайгы төшепме, гамсезлектән җаны өшепме, аппакны да кап-карага буяп, матурны да ямсыз күргәндә, якты дөнья белән бәхилләшеп һәлакәтен эзләп йөргәндә, шул хәленнән тартып алу өчен бу кешегә ифрат аз җитә. Бер җылы сүз, йөрәк ретерлек аз җитә. Мин бу авылга, бу шигъри кешегә бик зур канәгатьлек белән, ярату белән, мөхәббәт белән килдем. Чөнки әле яңа гына Тукай көннәре узды. Без Арчага кайттык, без булдык Кушлаучта, без булдык Кырлайда. Бик зур безнең язучылар төркеме, бит башка сәнгать әһелләре, урындагы ниләр, Әтнә халык театры шулай гында катнашты бәйрәмендә. Менә хәзер ялганып китте Миләүшәнең бәйрәме, Миләүшәнең туган көне дигән шикелле. Нәрсә белән? Бу чын мәгънәсендә шигърият бәйрәме. Мин үзем мәсәлән Миләүшәне шактый күп еллар буе беләм, һәм бүтән белгәнем, бүтән сөйләшкәнем барысы да шигърият белән, шигырь белән бәйләнгән. Менә битен шагыйрьләр авылдан китеп шәһәрләрдә шагыйрь булалар. Бит зур залларда башкалар чыгышлар ясыйлар.
Менә хәзер безгә вакыт җитте, яңадан авылларга кайтырга, һәм авылда шигырь язарга, шагыйрьлекне күрсәтергә, һәм халыкта яшеренеп яткан талантларны ачарга, һәм гомумән яшәүебезнең, халыкның тормышының калганын, киләчәген шигырь белән бәйләргә. Менә бүгенге кичә шуңа хезмәт итә. Мин бик рәхмәтле. Менә Миләүшә минем кулда чәчәкләр, гөлләр. Булар иртәдән бирле кулга йөрделәр дә, минем гөлләр су сорый дигән шигырь китабы бар. Менә мин ул гөлләргә су сорыйм. Алар синең кулларга ишкәч, дигән яңадан терелеп китәчәкләр. Оялшан да, тәрәпчән дә, яшьлек, инде картлык, тели шашып, шашынып сөяргә. Күрәсеңме? Гөлләр су сорыйлар, кирәк сибәргә. Biz Миләүшә белән яшьлек юк таныш 89 елның җәй айларында абитуриент чагында Казан дәүләт педагогия институтына укырга бергә кердек. Без шулай итеп бер группада укый башладык. Менә инде безнең Рәдиф ага Гаташ та әйтеп үтте. Bütün әдәби кичәләрне, шагыйрь язучыларны, галимнәрне җыеп безнең менә бу Ленин бакчасындагы Тулай торабызның актлар залында Миләүшә менә шундый безнең мәдәни, рухи утны кабызды бездә. Булачак педагоглар дип әйтик, татар теле әдәбият укытучылары бит инде. Аннан соң әкренләп безнең кайберләребез язучы, журналист булып китте. Миләүшә үзе дә Аллага шөкер озак еллар буе Татарстан радиосында әйдәп баручы диктор, автор буларак, журналист буларак үзен күрсәтте. Һәм ул менә чын мәгънәсендә иҗат кешесе, аның күңелендә шигырь уты балкый. Бәйрәмгә кайтуның ике сәбәбе бар. Берсе, беренчедән мин күчәр кияве. Икенчедән, безнең инде Миләүшә белән дуслык күптәннән яшәп килә. Менә шу соңгы 6 ай эчендә генә бу күчәргә 3нче мәртәбә кайтуым. Аның барсының да сәбәпчесе Миләүшә Насыйбуллина. Ул беренчедән кияү булып чакырды монда, икенчедән шагыйрьләрне чакырды. Менә бүген үзенең бәйрәме, күркәм бәйрәме. Миләүшә ул менә шундый кешеләр була бит. Сулар hava kebek, дару kebek, кояш kebek елмайып йөри торган кеше. Без аңа узын гомер теләйек. Алдагы тормышында да уңышлар теләп калам мин аңа. Лейсана Садретдинова, Владимир Гурьянов, Кушар ауылы Әтнә районы, Татарстан Республикасы. Бүгенге шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Сәяхәтләр кылабыз. Сез дә үз яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Әле тагын күп ачылмаган төбәкләр, шәхесләр бар. Бергәләп үткәннәрне бардык, матур киләчәккә юл сызыйк. Көчле рухлы татар булып яшик. Сау булыгыз.